Буа шәһәрендә Россияның һәм Татарстанның от казанган табибы, Татарстанның элеккеге сәламәтлек саклау министры Камил Зыяддинов истәлегенә хоккей турниры узды. Арктика боз мәйданчыгындагы көчлеләр һәм җитезләр уенын җанатарлар белән бергә хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да күзәтте. Хоккей уйны һәр вакыт бер үк ысул белән алка уйнатудан башлана. Кем алдырып китә, шул җиңүгә бер адым алдарак. Булачак министр Камил Зыяддиновта да әнә шул җиңүгә омтылыш, башкалардан бер адым алда бару кичкенәдән тәрбияләнә. Аны чын ират итеп үстергән боз сарае Әлки авылы күле. Бүген Камил Зыяддинов исемендәге турнирда катнашучыларның да күбесе нәкъ аның кебек күл бозында чыныккан авыл малайлары. Монда матуриттер хоккей уйныйбыз, апаслар, балалар, дөрҗанлар чакырганнар. Бик кызык хоккей, менә пока җиңеп барабыз, 9-1. Камил Зыяддинов истәлегенә багышланган хоккей турнирында 4 команда ярышты. Аның икесе буа данын яклаучылар булу, төбәктә спортка аерым әһәмият бирү һәм Арктика боз сараендагы тренерлар хезмәте нәтиҗәсе. Без инде конакларны сәламлыйбыз. Аларга телибез инде кызык уен, җиңүләр, инде оештыручыларга безнең исемнән, Ранис Рафич исемнән үзебезнең рәхмәтне белдерәбез. Камил Зыяддинов истәлегенә хоккей турнирын үткәрүнең башлап йөрүчесе һәм төп иганәчесе буа якташлык җәмгыяте. Без инде 5нче ел Камил Шәгәричнең хәтеренә багышланган хоккей турнирын буада уздырабыз. Һәм яшьләргә спортны пропагандалау, аларга киң җәелдерү дип әйтик инде. Ул безнең якташлык җәмгыятенең эшенең бер юнәлеше. 13 ел сәламәтлек саклау министрлыгын җитәкләгән, һәр вакыт туган районына ярдәм итеп яшәгән Камил Зыяддиновны зур хөрмәт белән искә алалар туган төбәгендә. Турнир үткәрелгән боз сараеда заманында аның булышлыгы белән төзелгән. Медицина хезмәткәрләренә буаныкларга республика буенча Камил Шәгәрич булганда министр заманында буага бик нык ярдәм булды. Менә безнең үзебезнең училищебезне яңадан современный уровеньга күтәрдек без аны ул белән бергә эшләгәндә. Хәтер сагында торган турнир Камил Зыяддиновның туганнары өчен дә бик кадерле. Ел саен турнир үткәрү белән бер рәттән аның кабере дә зиярат ителә. Исән чагында шу зиратның менә кыймаларын, менә бу чыршагачны утыртуда бик зур эш көткән кеше инде ул белгән шикелле. Менә ул истәлек. Ул истәлекне без инде безнең татар халкында, мөселман халкында ул булырга тиеш. Без ынтырга тиеш ул кешеләрне. Буа районының әнә шушы гади генә Әлки авылында үсеп, үз тырышлыгы белән зур җитәкче дәрәҗәсенә ирешкән Камил Зыяддиновтан бүген боз сараенда хоккей уйнаучылар гомумән яшь буын үрнәк ала. Мин бик беләм Камил абыйны, яхшы кеше була дигәннәр. Ул бу ветеран техникумын бетергән. Бездә аларга ашап, шушы матуриттер хоккейны җиңеп, аларга яуларга тырышабыз. Уен бик матур үтә инде. Якташлык җәмгыяте инде безнең төп спонсорларыбыз. Алар үзләренең бүләкләре белән сөендерә безнең уенчыларыбызны. Һәм инде уен шундый дустана мөнәсәбәттә бара, бөтенесе матур, шат күңелле уйныйлар. Хоккей турнирының финалында буа командалары уйнады. Нәтиҗәдә Шүпрәле командасы 3-нче, буа ветеринария техникумы 2-нче урында, төп кубокка Арктика боз сарае командасы ия булды. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары өчен махсус Буа районыннан.